Мезгил яшьләр үзәгендә бильярд клубы эшли. Яшьләр үзәге дигәч тә биредә өлкәннәр дә еш кунак. Алай гына да түгел, бильярд өстәлләре район ветераннар советы тәкъдиме белән куелган. Без яшь вакытта да моны уйнаштык. Ул вакытта тимер шарлар иде. Шуңа карамастан без ки төртә торган тәбәшне ки дип аталар. Аны без үзебез чикләү агачыннан ясап, шуның белән уйный торган идек. Ветераннар советы исеменнән район башлыгы Альберт Робертовичка миллиард өстәле алып бирүдә ярдәм итүне сорап мөрәҗәгать иткән идек. Үткән ел ул аны бик тиз арада хәл итте. Аңа бик зур рәхмәт. Өлкәннәр биредә атнага берничә тапкыр бильярд уйный, үзара ярышларда оештыралар. Бу атнада пенсионерлар арасында Яңа ел кубогына бильярд ярышы үтте. Ярышта 12 райондашыбыз катнашты. Хатын-кызларда арасында да бик көчле уенчылар, атлар белә тиң тордай уенчылар бик күп безнең Россиядә да. Без инде шул интернеттан карап, аларга кызыгып, менә шушы үзебезнең Мөслим бильярдында клубында уйнарга килә башладык. Кызыксынып инде яшь якта да уйнаган бар инде. Бик күңелле спорт, позиционный уен, бик күңелле, бик теге развивать итә торган. Утырып уйный торган уен түгел. Башына күбрәк шахмат дигән шахматны уйлап чыгарган кеше шундый кеше. Бу мондагы комбинациялар шахматтагы любой ситуацияны ход табала үзенә. Бильярдка кирәгәндә, бильярдта мен үзем 7нче классны бетергәч тә завклуб булып эшләдем. Шунда мен культура йортында усыда нигә бильярд алдырдым, нигә колхоз председателенә. Нәтиҗәдә Рәшит Шакиров җиңү яулады. Рамил Резванов 2нче, Альберт Шакиров 3нче урынны алды. Җиңүчегә күчмә кубок тапшырылды. Калганнар ветераннар советының дипломнары белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.